Иракның Анбар вилаятында хөкүмәт көчләре Фәллүҗә каласын контрольгә алырга тырыша. Шәһәрнең үскулында тоткан Әл-Каида белән бәйле сугышчылар аларга җитди каршылык күрсәтә. Анбар вилаятында хөкүмәт көчләре белән сугышчылар арасында бәрелешләр инде ел башыннан бирле бара. Мәскәүдә торак йортта газ шартлау нәтиҗәсендә берничә кеше, шул исәптән американ дипломаты булган бер ханым җәрәхәтләнгән. Пыяла һәм металл калдыклары тирә-якка чәчелгән. Йортның диварында зур ярык барлыкка килгән. Табиблар әйтүенчә, американ ханымы ясалма комага салынган. Пакистанның Пешавар каласында үзәк хастаханәдә ятучы авыруларның туганнары хастаханә алдындагы төп юлны ябып куйды. Алар яшь табибларның хастаханә эшчәнлеген бойкот итүенә протест белдерде. Яшь табиблар үзләре дә бер атна чамасы ачлык тота. Алар һөнәр берлекләрен үзгәртергә, табибларга профессиональ үсеш өчен мөмкинлек тудырырга таләп итә. Сербияның су баскан Обреновай шәһәрендә коткаручылар дистәләрчә эт һәм псине иминрәк урынга күчерде. Башкала Белград янындагы Обреновай шәһәре су басудан иң зур зыян күргән төбәктә урнашкан. Сербиядә су басу нәтиҗәсендә һәлак булган 27 кешенең 14-е Обреновай шәһәреннән. Нәтиҗә ясасак, әлхәмдүлилләh, җидеккән эшендә Казанда мөселман яшьләренең максат дип аталган халыкара фестиваль үтте. Беларус, Казакстан, Украина, Кырым һәм Русиянең 20 төбәгеннән килгән йөзләп делегат бер атна буе төрле социаль мәсьәләләргә фикер алышты. Атна ахырында алар ярдәм үзәгенә барып, анда тернәкләнүчеләр белән сабан туе оештырды. Казакстандагы активистлар һәм зыялылар элекке советлар илләрендә икътисади берләшү процессларына багышланган форум оештырды. Чарада катнашучылар Русиянең Украинага интервенциясе аркасында бу процесска зыян килә дигән борчылу белдерде. 29 майда Казакстан, Русия һәм Беларус Евразия икътисади берлеген төзү турында килешү имзаларга тиеш.